Тигәнәктә кунакта. Тигәнәктә кунакта. Амал. Әни тулай торакта яшәп ятучы улының хәлен белергә килә. Өйдә таба ишеккә шакый. Кем бар анда? Галиев Рөстәм монда яшиме? Әйе, Ишек янына салыгыз, үзем кертеп атырмын. Амал. күрәсезме? Тәмәкене ашаганнан соң гына тартырга дигән киңәшләремне тоткач, сез үзгәреп, түгәрәкләнеп киткәнсез. Башкача була да алмый, доктор. Мин бит хәзер көнгә 10 тапкыр ашыйм. Амал. Милиционер урамда аунап ятучы исерекне уята. Мин кайда? Сез Кремль капкасы төбендә. Капкаларны ябып булмас микән? Монда җил өре. Амал. Танылган язучы янына яшь табиб килә. Мин язучы булыр өчен медицинаны ташладым. Булай мин кешеләргә күбрәк файда китерә алырмын дип уйлыйм. Сез инде медицинаны ташлап та җитәрлек файда китергәнсез. Амал. Малай әтисеннән сорый. Әтәй, фонарь кая ул? Нәрсәгә ул сиңа? Кызлар янына барам. Мин улым, синең кебек вакытта кызлар янына фонарьсыз йөри идем. Малай әнисенә күрсәтеп. Менә, кара инде, караңгыда нәрсә сайлап алгансың. Амал. Егетләр, бер вакыт авылда минем белән шундый хәл булды. Кыскасы, Кызга 3 яшь. Амал. мин беләсегез килсә, 7 бала анасы һәм минем ирем әйтә. Бәтәш, сез әле сөйләшергә дә өлгерәсезмени? Амал. Бер курортчы диңгез янындагы кыяга язган. Монда хатын белән булдым. Рәхәт. Вәли. Күпмедер вакыттан аның янында икенче язу барлыкка килә. Монда хатынсыз булдым. Күпкә рәхәтрәк. Гали. Амал. Доктор, миңа суларга авыр. Нишләп сез үзегезне шулай азаплыйсыз? Суламагыз. Амал. Купеда грузин йокы алдыннан үзенең юлдашысыннан сорый. Сез кияудамы? Әйе. Балаларыгыз бармы? Әйе. Улыма 20 яшь. Тыныч йокы. Тигәнәктә кунакта. Тигәнәктә кунакта. Амал. Минем хатыныма инде 40 яшь. Ул һаман бала чага кебек. Күз алдына китерәсеңме? Мин ванна керәм. Ул минем үрдәкләрне батыра. Амал. Студент. Беләсезме, мин үземне андый түбән билгегә лаек дип санамыйм. Профессор. Мин дә шулай дип уйлыйм. Ләкин аннан да түбән билге юк бит. Амал. Нишләп сез элеккеге эш урыныгыздан киттегез? Арганга күрә? Нинди арганлык? Белмим. Миңа без синнән ардык дип әйттеләр. Амал. Элек син кайда эшлидең? Мәктәптә испан теле укытучысы булып. Син испан телен беләсеңме? Юк, шуңа күрә 1 елдан китәргә булдым. Амал. Күз алдына китерәсеңме? Заводка урнашкан идем. Беренче көнне үк больницага эләктем. Ничек инде? Эй, Марат, ачкычны ыргыт әле дип кычкырган идем. Шуннан? Анда 42 Марат эшли икән. Амал. Белдерү. Балагызга исем уйлап табам. Телефон 98 98 80. Нахт Ватахайл Тебемир Булатович шлем барвандалины сорагыз. Амал. Малай әтисе янына килә. Әтәй, ишеткән идем, кайбер илләрдә, мәсәлән, Индиядә, ир хатынын туйдан соң гына белә икән. Әтисе уфтанып, ул бөтен дөньяда шулай инде. Амал. Әдәбият дәресендә. Син кая булдың? Менә Тукай томлыгы 158-нче битен ачыгыз. Ул бит йыртылган. Сез миннән кая булдың дип сорыйсыз? Амал. Бер кыз парашют белән сикерергә шул хәтле курыккан, шуңа күрә парашютсыз гына сикергән. Амал. Хатын иреннән китә, ләкин кабат әйләнеп кайта. Тезләнеп гафу үтенә. Ире. Өйдән киткән өчен мин сине гафу иттем, ләкин кайткан өчен бер вакытта да гафу итмәячәкмен. Тигәнәктә кунакта. Тигәнәктә кунакта. Амал.
өлеш алмаган. Чөнки Блю әле 3нче класста гына керә башлый. Амал. Yanishkini tushirib jiberasin. Xotin qiz kela, pishaqni tushirib jiberasin. Xotin qiz kela, papkani tushirib jiberasin. Tag'in xotin qiz kela, ko'zlikni tushirib jiberasin. Baribir xotin qiz kela, da avurda endi ginekolog bo'lib ishlavi. Amal. Erman radiosuna so'rov beradilar. Ne uchun oyoq terlaganda ashakis kela, qo'l terlaganda yo'q? O'zingiz o'ylab qarag'iz. Oyoqlar qo'yan o'sada, qo'llar qo'yan o'sa. Amal. Agar sen meni kiri qoqsang, men o'lam, deyigit. Qiz ani kiri qoqa, yigit shundan da 60 yildan jon taslim qilar. Amal. Iri xotinina. Sen kim bilan yarti soat telefondan сөйләштең? Abi bilan? Qaysi abiyim? Ey, Mansur dedim shunda. Amal. 8-klassda o'quvchi G'aliyev endi bir haftadan beri aptekada yashaydi. Chunki prezervativ surarga yolar. Amal. Politsiya nachalnigi jinoyatchini qo'shirgan ikki sishikni chaqira. Tak, nishik bo'ldi u? Ul kinoga kirdi. Siz? Biz ul kinoni qaragan edik endi. Amal. Tutash, shampanskiy olib kelingiz hali. Menga shampanskiy. Bu bit tramvay, bizda sirag'ina bor. Amal. Tak, qo'ytamen demak bir kun oldin komandirovkadan. Boshqa siylamasang-da bo'la. Nishlab? Barisida anglashildi endi. Sen uni shkafdan topdingmi? Yo'q, bog'chada ko'mib qo'ydim. Amal. Mana bu fotografiyada mening qizim. Fu, siz narsa? Ana ul qirida. Shab, asin qo'ya. Amin fu. Tiganakda qunaqda. Amal. Sizning ismingiz nechik? Rustam Mansurovich yoki Ahmadovich. Siz bilmaysizmi, alla xotirlamaysizmi? Yo'q, men xotirlayman. Anigina tugal ayta olmayman. Amal. Yigitlar, aydagiz bir yorta olib, elakaga kibik bir o'tirib olaylik-a. Sabr eting-da. Sening elakaga degandan ali 10 minut o'tdi bet. Amal. Sen atidan mening qo'limni so'radingmi? Haye, men uni telefondan shaltiratdim. Qabul darsa dedi. Kim shaltiratganini bilmayman, lekin meni rizo dedi. Amal. Vali maktabdan iyna qo'ytqash, anisi ondan so'ray. Ulam, nechali olding bugun? 4li. Ana ishlab, 5 tugal. Bizdan bugun 4 kina dars bo'ldi. Amal. Blondinkani gaishnik to'xtata ham ayta. Siz yo'l yurish qoidalarini buzdingiz. Bilasizmi? Mening mashina ali yangi, ham ul butun qoidalarini da bilib bitirmang. Amal. Motori, nishlab sen yig'laysan? Men bit 10 yilga tugul, bir oyga gina ketam. Bilmaysiz-da. Bir oyga deb aytasan-da, 3 kundan qaytib ketasiz. Amal. Men seshanba ishga borar uchun dushanba kunni turdim. Lekin sharshanba kunni panshanba yomg'ir bo'lasin bildim. Shunga ko'ra jumga kunni o'yladim. Shanba narsaga ishga borib turarga endi. Yakshanba baribir yo'l bit. Amal. Atikshi valini tarbiyali. Qarashab o'qish o'ringa sen qizlar ortidan shabasa. No atay, bo'ldirma. Kim bunda atay, senmi, menmi? Ikkimizda atay, ikkimizda. Amal. Shef, siz narsa meni ishdan quvasiz? Kommersiya sirini oshgan uchun. No, men bit ochmadim. Kim klientlar yonida meni ongra deb aytsa. Amal. Gaishnik mashinani to'xtata. Sizning yurti taniqligingiz mumkinmi? Rahim etingiz. Tak. Sizning bit bunda fotografiya durust tugal. Nechigindi? Mana bit. O'ngdan 3-chi men. Tiganakda qunaqda. Amal. Erta bilan xotinini. Sen mening kostyumni to'plamagansan. U to'pladi motorim. Yolg'on. Kishakisada 1000 so'm bor edi. Ul bugunda shunda. Amal. Kichkina vali kayfi tushib kuxnyadan chiqa. Atisi. Narsa bo'ldi o'g'lim? Ey,
Әлегенә синең хатының белән талаштым. Абау. Матурам, син әтидән минем кулымны сорадың инде. Юк әлегә. Син бит ант иттең. Аңлыйсыңмы? Аның кәефе шундый яхшы иде. Шуңа мин аннан 100 сум акча сорап торырга булдым. Абау. Хатыны төнлә иренең кычкыруына уянып китә. Нәрсә ахырасың? Күз алдына китерәсеңме? Коточкыч хәлләр керә төшкә. Тагын өйрәнәм һәм тагын сиңа. Абау. Урамда ике ахирәт очраша. Галия, кая бардың? Матурлык салоныннан кайтып килеш. Нәрсә? Тагын биклидеме ни? Абау. Кибеткә кечкенә генә малай йөгереп керә. Мине чиратсыз гына җибәрә алмассызмы? Анда әти көтеп тора иде. Ярар, нәрсә кирәк иде? Бәдрәф кагазе. Абау. Суд бара. Хатын-кыз судья. Гаепләнүче, сезне нәрсә көчләүгә этәрде? Ул миңа ошады? Ә сез нәрсә күзләрегезне яшерәсез? Оятмы? Юк, сез дә миңа ошыйсыз. Абау. Спорт яңалыклары. Кичә чемпионатта судьялар сөңге ыргытучыны ярышлардан алды. Икенче тапкырдан ул снарядны ираклыкка түгел, төгәллеккә ата башлаган иде. Абау. Хатын иренә. Без синең белән бер каяда булмыйбыз. Ярар, иртәгә чүп түгәргә чыкканда сине дә алырмын. Абау. Кичә бажай белән 2 ярты эшкән идек. Бүген яңадан туган кебек булдым. Нәрсә? Шулай яхшы булдымы ни? Юк, кәбест арасыннан таптылар. Тигәнәктә кунакта. Абау. Хәзер гаепләнүче сейфны ничек ачуыгыз турында сөйләгез. Бу мөмкин түгел, иптәш судья. Залда конкурентлар күп. Абау. Хатыны командировкага киткәч, ире иртән тора, кызын уята һәм аны балалар бакчасына алып китә. Бер бакчага керәләр булар, кабул итмиләр. Икенче бакчага барып карыйлар, кире боралар. Бер заман кыз әтисенең җиңеннән тарта. Әтәй, без булай йөрсәк, мәктәпкә соңга калабыз. Абау. Мин әти белән әнигә аерылышуым турында әйтә алмыйм. Нишләп? Чөнки алар минем өйләнгәнемне дә белмиләр. Абау. Гаишник йөртүчене туктата. Ну нәрсә инде бу? Бер рәттән икенче рәткә күчтең. Тизлегеңне 2 тапкыр арттырдың. Ну, Мерседес булса аңлар идем инде. Ну син бит трамвай йөртүче. Абау. Үтеп баручы гаишникка бәйләнә. Сез куркасыз ахры? Юк, миңа калса куркасыз. Курыкмасагыз, куак артына качмас идегез. Абау. Яңа ел алдыннан өйдә телефон шалтырый. Трубканы гаилә башлыгы ала. Әйе, рәхмәт, сезне дә шулай ук. Рәхмәт, сезгә дә шуны ук. Рәхмәт, сезне дә шунда ук. Абау. Гаишник тизлекне арттырган автомобильне туктата. Кая шулай ашыгасыз? Игә, яңа елны дуслар белән каршылаган идем. Бераз тоткарландым, хатын борчыладыр. Ну, хәзер бит май ае. Менә шуңа ашыганда инде. Абау. Ничек ят түгел сиңа? Яңа ел алдыннан кафега киттең дә, кайтмадың. Мин төне буе күземне йома алмадым. Нәрсә? Мин йоклый алдым дип уйлыйсыңмы? Абау. Узган ел мин яңа елны кызым белән каршыларга теләгән идем. Ул миңа шулай дип әйтте дә. Безнең өйгә кил, өйдә бер кеше дә булмаячак. Ну шуннан, Но мин бардым, шалтыраттым, өйдә бер кеше дә юк иде. Абау. Ике блондинка сөйләшә. үз алдына китерәсеңме? Быел яңа ел, җомга көнгә туры килә икән. Ой, 13-нә генә туры килмәсә ярар инде. Тигәнәктә кунакта. Абау. Бер ханым даруханәгә килә. Сездә ябуы өчен очсыз һәм файдалы берәр нәрсә бармы? Бар, пластырь. Кайсы тишкә ябыштырырга? Авызыгызга? Абау. Яңа ел кемнәрдән башка үтми? Әйдәгез шуларны чакырыйк әле. Әйдәгез. Милиция! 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 Абау.
Bizning ilning iki jonatari сөйләшә. Qarali, Yevropa chempionatında sen kimga ishonat tashaqsan? Biznikilarga albatta. Anlari. About. Исерек ир урамнан бара һәм һәр минут саен я көлә, я кулын селки. Үтеп баручы сорыймыннан. Siz нәрсә һаман көләсез? Үз-үземә анекдот сөйләйм. Нишләп кай вакыт кулыгызны селкисез? Кайберләрен мин беләм инде. About. Ике врач сөйләшә. Мин үземнең бронхит белән авыручы бер пациентыма җылрак киенеп йөрергә куштым. Нәрсә эшләгәнсең? Шулайдыр инде. Киткәндә ул минем дублёнканы киеп киткән. About. Уен бик кызу булды. Сыра тиз бетте. Шуңа күрә мин тагын бер шешә алырга киттем. Бу вакытта безнекеләргә гол керткәннәр. Мораль, вратарь сыра артыннан йөрергә тиеш түгел. About. Исәнмесез? Мин сезнең шефыгыз белән сөйләшеп алырга теләгән идем. Кызганыч, бу мөмкин түгел. Ул юк. Ничек инде юк? Мин аны 1 минут элек кенә тәрәзәдән күрдем бит. Ул да сезне күргән. About. Музыка дәресендә малай скрипка футларын ачкач, анда автомат күрә. Укытучысы: "Ну, достым, нәрсәне аңлата инде бу?" Димәк, хәзер минем әти Акбарс барып та минем скрипканы тотып тора дигән сүз. About. Гали белән Вәли кешесез урамга килеп керә. Гали, без нишләп монда килдек соң? Бер дуракны кыйнисы бар. Ул дурак качса, качырмам менә мисеңа. About. Яңа ел каршылаганнан соң: Мадам, сез миңа өйгә юлны күрсәтә алмассыз микән? Алам? Сез минем кайда яшәгәнне каян беләсез? Без нәрсә, танышма? Авызыңны яп, имгәк. Мин синең хатының бит. Дигәнәктә кунакта. About. Бер кеше прокурор янына килә дә сорый: Төшемне үтерсәм миңа күпме сорап бирәчәксез? 8. Минекен дә үтерсәгез 3-не генә. About. Бер хәер сорашучы тулырак кына гәүдәле ханым янына килә. Мамадам, минем инде 5 көн бер нәрсә дә ашаганым юк. Сакланам сезгә. Миндә дә шундый ихтияр кеше булса иде. About. Әгәр ират бай, итәгатьле, игътибарлы, озын, шибәр һәм сез шул вакытта да аннан канәгать түгел икән, димәк, сез аның хатыны. About. Сезнең малаегыз миңа ташатты. Китегез инде. Һәм кайтышыгызга эләкте инде. Аллага шөкер, эләгә алмады. Алайса минем малай түгел инде. About. Иң матур кызлар бездә, Казанда. Дөрес бит? Әйе, ну бездә аракыда шызрак бит. About. Бер кыз сөйләгәннәрдән: Мин егетем белән очраштым да, аннары аерылдык. Аннары икенче егет белән очраштым, аның белән дә аерылыштык. Аннары тагын бер егет белән очраштым да, аның белән дә аерылыштык. Һәм менә шулай атна буе. About. Мин студентлар ашханасында кассир булып эшлим. Карабыдай 2 сум 40 тиен тора. Мин студентларның күзенә карыйм да әйтәм: 4 сум 80 тиен. Риксона, ялганлыйм һәм тирләмим. About. Ресторанда официант: нәрсә ашарга телисез? Мин башта менюны карар идем. Менюны бирмибез. Укыйсыгыз килсә, әнә библиотекага барыгыз. About. Ир иртә белән куркыныч махмырдан уянып китә. Хатыныннан сорый: Яңа ел килдеме? Әйе. Бүген нинди көн? Икенче гыйнвар? Шо, берсе булмады что ли? About. Бер дус икенчесенә шалтырата: Син бүген балыкка барасыңмы? Хәзер хатын белән киңәшләшим әле. Ну ничек? Киттекме? Бүген әйбәт чиртәчәк. Юк, мин бармыйм. Хатын өйдә дә эшләргә рөхсәт итте. Дигәнәктә кунакта. About.
siz нишләп батып барган хатыныгызны коткармадыгыз? Мин аның батканын аңламадым. Гадәттәгечә акырды инде шунда. Абау. Диңгезчегә яхшы, портта аны кызы көтә. Очучыга яхшы, аэродромда аны кызы көтә. Дальнобойщикка да яхшы, стоянкада аны кызы көтә. Кызга гына начар. Бер портка, бер аэропортка, бер стоянкага. Абау. Үзен Людовик 14-нче дип атаган авыруның хәлләре ничек? Бераз яхшырак. Хәзер ул үзен Людовик 13-нче ди. Абау. Оят миңа! Оят миңа! Дивали хатынына. Нәрсә булды? Гали инде мине 3-нче тапкыр хатынын күмәргә чакыра. Мин аны бер тапкыр да чакырганым юк. Абау. Яңа ел төнендә 3 пар ресторанда утыра. Американец хатынына, Миңа бал бир әле, баллым минем. англичанин хатынына Миңа җимеш бир әле, җимешем минем. һәм рус хатынына. Миңа ит бир әле, сыер. Абау. Ир ачынып хатынына кычкыра. Сезнең арада нәрсә булды? Бер нәрсә дә булмады, хәтта күлмәк тә юк иде. Абау. Официант, миңа кофе алып килегез әле, ләкин шикәрсез булсын. Официант китә һәм бераздан кире килә. Гафу итегез, безнең шикәр беткән. Сезгә сөтсез генә алып килсәм ярыймы? Абау. 1 сентябрь. Балалар инша яза. Сания кулын суза. Әлфия апа, корсакка үзем кушылып язламы ул? Ярар, Соня, син шәй турында язма. Син Тукай турында яз. Абау. 2 бомж очраша. Берсе әйтә, Минем инде күпшем баш китте. Беләсеңме, ял иткәндә дә хәтта эш турында уйлыйм. икенчесе. Ничек инде ул? Кичә гөмбәгә барган идем. 2 кәрҗин шәшә җыеп кайтканмын. Абау. Бер егет һәр кич сайын бинокльдан каршы йортта яшәүче кызны күзәтә икән. Иртә белән аның фатирында телефон шалтырый һәм анда хатын кыз тавышы. Кара әле, мин кичә колготкаларны куя куйганны күрмәдеңме син? Дигәнәктә кунакта. Абау. Сез нәрсә турында уйлыйсыз, поручик? Сез нәрсә турында уйласагыз, мин дә шул турда, Наташа. Ятсыз да инде сез, поручик. Абау. Рядовой, сез ширкиләрдән беренә салдыгызмы? Так точно, иптәш сержант. Ширкиләрдән мин тизлек, җитезлек, кыюлык, тырышлыкны алдым. Абау. Малаяктыгыз, син нишләп балконнан Мансур абыйның башына кирпич аттың? Мин бүтән алай эшләмим. Аңа бүтән кирәк тә түгел. Абау. Исәнмесез, сержант Галиев? Бумажнигыгызны ачыгыз. Бәлки багажникныдыр. Точно. Бераз вакыйгаларны ашыктырам икән. Абау. Ир белән хатын барда утыра. Шул вакыт хатын бераз читтәрәк бер ирне күрә һәм иренә күрсәтә. Кара, теге егет белән без 7 ел элек ташлаштык. Һәм шуннан бирле ул ишә. Кит инде, бер кеше дә шул хәтле бәйрәм итмәй. Абау. Кичә йөргән кызымның әти-әниләре белән таныштым. Ну ничек? Hey, үз уллары кебек кабул иттеләр. Әтисе хәтта каешта чыгарды. Абау. Туташ, сезне өйегезгә озатырга мөмкинме? Мин сезне үтерермен, көчләрмен дип курыкмыйсызмы? Нинди көн соң бу, Гафу итегез, коллега. Абау. Бер ир бик каты махмырдан дустына шалтырата. Вәләй, Без кичә сыра эчтекме? эчтек, Аракы эчтекме? эчтек, Коньяк? эчтек, Ракета ягулыгы эчтекме? эчтек. Син әле Бәдрәфкә кермәдеңме? Юк, Вәләй, кермә, мин Кытайдан шалтыратам. Абау. әнисе улын походка җыя. Менә сиңа май, ипи һәм 1 кило кадак салдым. Нәрсәгә? Ничек инде нәрсәгә улым? Майны ипигә ягып башарсың. Кадаклар? Менә бит инде салдым бит инде. Абау.
Kupeda 4 xotin o'tira. Borasida kurortdan qaytib kela. Birinchisi, Qaytam da men borasında irime sirim. Noy jular, deb o'ylab qo'ya ikkinchisi, şoqti qiyu, deb o'ylab qo'ya uchinchisi, noy xatir. deb o'ylab qo'ya to'rtinchisi. Tiganakda qunaqda. About. Mening bilan shunday voqea bo'ldi. Bir qiz yonina tanishirga o'tirgan edim. U sikirib turdi da qichqira, Aşkımdan, bu xotin qizlar bedrefi. About. Valini pionerlikdan qabul etalar. Nechik o'qiysan? Yaxshi. Ulkanlarga yordam etasizmi? Albatta. Kim bilan yashaysan? Vali qizarib. Ey, boring shunda bilan. About. Siz obila inilimi? Yo'q, biz igizaklar. Narsa, igizaklar obila inili bo'la olmaymini? Har vaqt tugul, biz masalan opali singillar. About. Psixushkada, doktor. O, qotlayim sizni. Sizda progress. Bu mu progress? Bu progressmi? Yorti yil ilk men Napoleon edim. Hozir kim? Bir kim tugul. About. Kecha bizdan bobay ketib bordi. Narsa bo'ldi? Biz nemis ovcharkasi olib qaytgach, u naq shulay deb aytdi. Ida yamin, ya nemislar. About. Maturim, sening kuchli dvigatelli erkin mashinada teatrga borasing keladimi? Albatta qadrlim. Olaysa avtobusda boramiz. About. Mujik 1 litr sira ichgan, xotin tovush chiqara. Ikkinchi kuni mujik 2 litr sira ichgan, xotin tag'in tovush chiqara. So'rov, agar xotin gil tovush chiqarsa, narsaga azrak isharga? About. Parkdagi skamiyada 2 g'oshiq o'tira. Bir zamon yigit nindidir erning o'z qizina sirli znaklar ko'rsatuvini ko'ra. Sizga narsa kerak? Keting sen bundan. No, men ketirayim, mana fotorash kishi xotinda bit. About. Maturim, men seni havo deb ertashakman. Nishlab? Sen menim birinchi. Olaysa men seni Moskvich deb ertam. Sen menim 412-chi. About. Jilet qirindgichi. Erta bilan qirinding, ham kishga qadar tartib. Rus tanoga Sputnik. Qirinding ham soqol bir oy bo'yi o'smay. Qo'rqa. Tiganakda qunaqda. About. Mana endi 25 yil bo'yi sen meni kuzatasan, deb qotirmayir. 26 yil maturam, 26. About. Zaks yoshlar yozilishi. Zaks xizmatkari so'ray. Siz bu tutashni o'zingizga xotinlikqa olirga rizami? Kiyov. Anarsa, sizda yaxshiroq taqdimlar bormi? About. Ertaga poxodga boramiz. Jili kiyimlar olirgami? Ayi, bir 6 shish olarsan. About. Rossiyada karyera bosqichi bo'ylab o'sib beqodi. Er kishining karyerasi kim bilan ishuvdan, xotin qiz karyerasi kim bilan yiqlovdan turadi. Problema shundagina, ishlar uchun kerakli kishini topu, yiqlar uchun kerakli kishini topuga qaraganda ko'pga og'irroq. About. G'afur etingiz, siz tutunni boshqa yoqqa chiqara olmaysizmi? Ha, tutunni boshqa yoqqa chiqara olsam, men sirib tashlar edim. About. Babay, mana sening tug'an kuniga kerakli telefon olib qaytdim. So'nggi model. Ular, men erta tongdan turam, sayyorlarni kutuvga azatam, quymoqlarni tuzatam, o'tin yoram, qo'lim kuni bo'yi ishda, sen menga nimadir temir olib kelgansan. Bluetooth qo'yamini, Bluetooth qo'yadi. About. Samolyotda parashut bilan sikiri bo'yicha instruktor. Tak, birinchi ketdi, ikkinchi ketdi, uchinchi ketdi. Tak, unutmaymiz. Tak, parashutlarni unutmaymiz. About. Mendan o'rnak ol, deyanisi qizina. Men endi 20 yil kiyovda ham xoman birgina erni yoratam. Ha, ati bilsa o'tirar ekan seni. About. Molay atisini nazorlana. Ati, menga maktabda Sonya Pagil baylana, ikili
куя, икенче елга калдырам ди. Әтисе, ярар сәнә, исен киткән. Салай да тагын берне. Амал. Алло, бу квартира 75, дом 12, Амирхан урамымы? Әйе? Сезгә үзегезнең тумпыш кызның аскы катында киемнәр астында ята торган акчаларыгыз кирәкме? Кирәк? Алайса безнең фирмадан тимер ишекләр алыгыз. Тигәнәктә кунакта. Тигәнәктә кунакта. Амал. Күз алдына китерәсеңме? Кичә театрда кемдер минем пальтода киткән. Синең иске йыртык пальтон кемгә кирәк булды икән соң? Белмим, мин алданрак киткән идем. Амал. Әтәй, әби точно шушы поезд белән китәчәкме? Әйе, улым, әйе. Әйдә артык сөйләшмә, гайкаларны сөт. Амал. Бер гаилә үзләренең 55 яшьлек юбилеен бәйрәм итә. Бабай әбидән сорый. Таңлалы карчык, 75 ел эчендә без синең белән 10 малай үстердек. Нишләп алар барысы да бер-берсенә ошаганнар? Бары беренчесе генә аерылып тора. Син нәрсә, миңа хыянат иттеңме? Беләсеңме, картым? Әзрәк булды инде шунда. Но, беренче балабызның атасы кем? Син. Амал. Алло, бу Валиевләр фатирымы? Вах, белмибез. Үзебездә генә кирдек. Амал. Ирләр урманнан чыгалар һәм төп башында утырган бабайны күрәләр. Алар бабайга: Бабай, авылга ничек барырга? Туры барыгыз. Анда мәк басу булачак. Аның артында ук сөйләшә торган елга. Амал. Туташ, синең күкрәгең бармы? Бар. Вах, нишләп киеп йөрмисең? Амал. Яңа орбит сөт белән тузлы кыяр. Авыз эчен генә түгел, аш казанында чистарта. Амал. Вәли әтисе белән мәктәп яныннан үтеп бара. 20 ел элек мин дә бу мәктәптә укыган идем. Менә хәзер аңладым. Директор миңа инде 20 ел мондый аңгыраны күргәнем юк иде ди. Менә кемне күздә тоткан икән ул? Амал. Хәрби частта тәмәке тарта торган урын. Полковник мәзәк сөйли, барысы да көләләр, бер лейтенант кына көлми. Лейтенант, син нишләп көлмисең? Мин сезнең частьтан түгел, иптәш полковник. Амал. Блондинка. Миңа кофе һәм эш пишмак. Туташ, сез китапханәдә? Гафу итегез, миңа кофе һәм эш пишмак. Тигәнәктә кунакта. Тигәнәктә кунакта. Амал. Сез беләсезме, Миндилеев таблицасы башта Габдулла Тукайның төшенә кергән булган. Ләкин ул анда бер нәрсә дә аңламаган. Амал. Ике консерватория студенты сөйләшә. Композиция буенча диплом яза алмыйм. Бу бит бик гади. Укытучының симфониясын ал да, шуны кирегә яз. Язып карадым инде. Чайковскийның 5-нче симфониясы килеп чыга. Амал. Ике дус очраша. Сәлам, күптәннән күренгәнең юк. Кая югалдың? Больницада яттым. Нервларны дәваладым. Нәрсәләрне? Нервларны дим. Амал. Поручик Наташа белән бии. Поручик Наташа, сезнең муеныгыз. Минем бөтен тәнем шундый. Алайса юынырга кирәк сезгә, Наташа. Амал. Вәләй, синең яшь чакта хоббиң бар идеме? Әйе, даже икәү. Ау һәм хатын кызлар. Кемне аулый идең инде? Хатын кызларны. Амал. Физкультура дәресендә. Так, егетләр, кем тарта сездән? Дөресен әйтегез, ялганламагыз. Так, димәк, син һәм син. Аңлашылды. Димәк, без хәзер сезнең белән тартып алабыз. Калганнар стадион буенча 5 круг. Амал. Дусты яңа татарга. Фатирыгыз яхшы икән сезнең. Ләкин бераз кысанрак. Ашыкма инде, без бит әле лифттан да чыкмады. Амал. Доктор, мин 2 җирдән аякны сындырдым. Ул җирләрне истә калдырдыгызмы соң? Әйе. Буйдан анда бармагыз. Амал.
Тоткын төрмәдән кача. Аны әлбәттә тоталар, алып кайталар һәм начальник янына алып киләләр. Син нишләп Галиев качарга уйладың инде? Өйрәнәсем килде. Да, азатлык дигән әйберне сәеррәк аңлыйсың икән син, Галиев. Амал. Ике дус очрашкан аралашалар. Тыңлады. Мин бака таптым. Өйгә алып кайттым. Ышанасыңмы? Әйе. Аны караватка салдым. Иртән уянам, янымда кыз ята. Ышанасыңмы? Әйе. Вай, я нишләп минем хатын ышанмыйсың, ә? Дигәнәктә кунакта. Амал. Парикмахер клиенттан сорый. Сез кайсы футбол командасы өчен җан атасыз? Сез җан аткан команда өчен? Ләкин сез бит минекен белмисез. Әйе, ләкин бит кайсы сезнең кулда? Амал. Ашханәдә кем дежур? Мин, иптәш полковник, мин. Нишләп ашка лавр яфрагы салмыйсыз? Ашамыйлар, иптәш полковник. Амал. Хатын, Миңа бүген метрода 3 ир кеше урын бирде. ир, һәм син шунда сыйдыңмы? Амал. Ике дус очраша. Карале, иртәгә планнар ничек синең? Малай белән һавага йылан очырырга барабыз. Миндә дә шул ук хәл. Иртәгә тещаны аэропортка озатам. Амал. Доктор миңа сарымсак диетасына утырырга кушты. Һәм син ничә килограмм югалттың инде? Син лучше ничә дустыңны югалттың дип сора. Амал. Төн, өйдә шомлы тавыш. Ир хатынын уята. Безгә караклар кирде ахыры. Бар күлмәгеңне киеп карап кил әле. Кайсысын кием? Яшеленме, кызылынмы? Амал. Лейтенант Галиев, Мин. өлкән лейтенантны алырга телисезме? Телим, иптәш майор. Мә сезгә документлар, өлкән лейтенант Сабировны айныткыштан алыгыз. Амал. Исерек ир руль артында бара. Аны шундый ук дөпел исерек гаишник туктата. Гаишник. Сез нәрсә? Ышкындыгызмы әллә? Руль артында 3 кеше утыргансыз. Ир. Сез нәрсә тизрәк бөтен машинаны әйләндереп алдыгыз? Амал. Бер ханым икенчесен әйтә. Безнең сеңлебез белән икебезгә 60 яшь. Яллам. Сез шундый кичкенә сеңлегезне өйдә бер үзен калдырырга курыкмыйсызмы соң? Амал. Урамда ике блондинка очраша. Сиңа минем яңа күлмәгем ошыймы? Гафу ит, мин ашыгам, талашып торырга вакытым юк. Дигәнәктә кунакта. Амал. Мин егетем белән араларны өздем. Минем аңа карата фикерем бик нык үзгәрде. Нишләп син ана бүләк иткән бриллиант балдакны кайтарып бирмисең? Но бит минем балдакка карата фикер үзгәрмәде. Амал. Улым, карале, хатынны интернет буенча эзләү башка сыймаслык әйбер. Син әни белән ничек танышкан идең? Ничек дип инде? Гадәттәгечә, мин аны картада аттым. Амал. Авыру табибка зарлана. Доктор, минем теге, теге инде һәрвакыт онытасың. Ничек дип аталасың әле ул, Әҗәтләрме? Амал. Тренер җиңелгән боксчыны тынычландыра. Барыбер 3нче раундта син аны шактый каты куркыттың. Нәрсә белән? Ул сине үлде дип уйлаган иде инде. Амал. Укучылар, бүген бездә контроль эш. Калькулятор белән кулланырга ярыймы? Ярый. Транспортир белән? Транспортир белән дә ярый. Так, хәзер контроль эшнең темасын язабыз. Россия тарихы 17нче гасыр. Амал. Әйтегез әле, сез безнең президент турында нәрсә уйлыйсыз? Мин аны аяк килеш күргәндә юк. Ул эчми түгелме соң? Ул эчми, мин эчәм. Амал. Экзаменда профессор студенттан сорый. Әйтегез әле, нишләп мин сезне бер лекцияда да күрмәдем? Мин гел колонна артында утырдым. Бер колонна артында шуның хәтле кеше утыра алыр дип бер вакытта да уйламаган идем.
Амал. Әтисе малайыннан сорый. Улы, син нәрсә? 32-нче фатирдагы Әминә белән очрашасыңмыни? Әйе, ә нәрсә? Юк, булай гына, яшь чакта мин дә очрашкан идем аның белән. Амал. Ветеринария университетында укучы бер студент авылга практикага кайта. Аның каршына бер абзый очрый. О, ат докторы синме инде ул? Әйе, ә сезнең белән җирегез авыртамы әллә? Амал. Ике дус хатынның сөйләшүе. Син беләсеңме, мин кичә иремә хыянат иттем. Мәхәббәт беләнме, әллә акча беләнме? Конечно, мәхәббәт белән. Хәзер 100 сум акчамы юк. Тигәнәктә кунакта. Кунакта. Амал. Иптәш прапорщик, сиңа хатының килгән. Сиңа түгел, ә сезгә. Юк, безгә ул кичә килгән иде. Амал. Акча дигәндә кешеләр әллә ниләргә барырга мөмкин. Хәтта эшкә дә. Амал. Эй кызый, ник син миңа әти әниең дачага киткән кебек карап торасың ул? Амал. Бүген Ханояда Лаос президенты Ин Ван Сюнь, Камбоджа президенты Вай Сунь Лин, Кытай президенты Дэн Сяопин һәм Сингапур президенты Куй Сюй Зюй очрашты. Алар бер-берсен ничек таныганнардыр, бу турыда хәбәр ителми. Амал. Әни кеше малаена әйтә. Вәлей, тор, мәктәпкә сыңа каласың. Борчылманы, мәктәп көн сайын эшли ул. Амал. Ишектә кыңгырау шалтырый. Хуҗа ишекне ача. Анда бер ир басып тора. Югалган этне тапкан кешегә сез акча бирәм дигән идегезме? Әйе, миңа аванс бирегез, мин аны эзләргә китәм. Амал. Вәли, син сугыш вакытында нишләдең? Ничек инде? Солдатларга ярдәм иттем, патроннар биреп тордым. Да, алар сиңа нәрсә әйтәләр иде? Гуд, Валдемар, гуд. Амал. Ике дус сөйләшә. Карале, Мансур, ә синең хатының безгә хыянат итмиме ул? Амал. Ике дус очраша. Кичә тещага 3 чиләк гөмбә җыйдым. Карале, бәлки алар агулыдыр. Ничек инде бәлки? Амал. Туташ, ә сезне өегезгә озатырга мөмкинме? Ә мин сезне үтерермен, көчләрмен дип курыкмыйсызмы? Нинди көн соң бу, Гафу итегез, коллега. Тигәнәктә кунакта. Кунакта. Амал. Туташ, сезнең әти әниегез ялгыш кына карак түгелме? Юк, ә нәрсә? Сез ниндидер караңгыда эләктереп киткән кешегә охшагансыз. Амал. Син арак эчәсеңме? Юк. Ә нишләтәсең соң син алайса? Амал. Ишеттеңме? Сания бәбәйләгән. Ишетмәс инде. Минем тәрәзәләр роддом ягына карап тора бит. Амал. Армиядә булган бер хәл. Миңа яраткан кызымнан хат килде. Нәрсә яза? Матурым, мин сине армиядан шундый көтәм, утырам да көтәм. Яттым да, көтеп тора алмадым. Амал. Кибеттә булган хәл. Туташ, миңа ирис, әнә теге конфетләрне һәм 2 чупа-чупс бирегез әле. Малайыгыз каласызмы? Малайны онытканмын әле мин. 2 пачка тәмәке. Амал. Элек минем битем бетчәл иде. Шуннан әни миңа клерасил алып бирде. Хәзер минем бетчәләрем дә бар, клерасилым да бар. Амал. Исәнмесез, мин Виктор Гусев һәм Испания-Россия матчыннан турыдан-туры репортаж алып барам. Менә Мариентес Раульга пас бирә, ләкин Рауль ябык. Сальгадо Раульга пас бирә, ләкин Рауль ябык. Кассирис Раульга өстән пас бирә, ләкин Рауль ябык. Бу безнең тәҗрибәле Смертин Раульны раздевалкада ябып калдырган. Молодец, Смертин, Россия алга! Амал.
Mana men bunda o'yladim da, mening bir fikr tu'di. Amina men o'ylamadim. Ha mening qizim to'di. About. O'qituvchi, sen matematikani butunlay bilmaysan deb aytdi-da, mening kundalikka nindidir son qo'ydi. About. Qizim, sen nindi noshar so'zlar qo'llana boshlading. Iblis, shayton. Aney, bilasing kelsa, ularni to'qayda qo'llana. O'ynamoqlaysa bu ham to'qay bilan. Tiganakda qunatda. About. Komandirovkadan qaytgan er yiqi bo'lmasina kira. Ham xotining suyarkasi bilan ko'ra. Suyarka tovushsizgina tura, kiyimlarini jiya, ham fotirdan chiqib yugura. Er qishqirib, Endi yotsizmi? xotini, Aytmada endi, ni senga isammi yo'q, ni menga savol yo'q. About. men so'nggi topqir uyga isiriq qaytgach, bolalar meni tanimadi. O'ynag'ash? Oynaga shongladim. Men boshqa fotirdan qaytganman ekan. About. Qarali, nishab sening kostyuming ko'gardi? Ay, kecha do'stim to'y sayohatidan qaytdi. Shundan Uylantirga men qistagan edim ana. About. eri uyga qayta, xotini yonida butun er borin ko'rgach, pistoletini oladi, tigi erni otib o'tira. Xotini yurgan ostidan chiqib, Sen aqldan yozsang malla, butun do'stlaringni o'tirib bitirasan bitingda. About. er qo'yadir jina. Xotini, Sen qo'ya, ot shobishini olaysa oshit. Sening oting endi kitob qilib o'tiribdi. About. xizmatkar o'zining shefina, siz mening xizmat haqim ko'tarishga tegish. Mening bilan endi ish kompaniya qiziqsina. Ham nindilar endi telefon, gaz, ham elektr kompaniyalari. About. Er motorliq saloni yonida xotinini kuta. Tegisi shiqada so'ray. No, nishik? No, nishik deb endi. Sen xacha batarashib qarading. About. Isanmisiz? Biz kitobxonadan sholtiratamiz. Sizning xotiningiz bizga hamon bir kitobni qaytarib bermay. Nindi kitob? Boy ongraga nishik kiyovga shiqirga degan kitobni. About. Matoram, sen menga 8-martda bo'lak oldingmi? Albatta qadrlim. Ul menga ishlayashaqmi? O'shamasa menga berersan. Men ondi qormaq turunda ko'pdandan xiyollangan edim endi. About. Bir er avtobusda bora, ham qanoatsizlik bildira. Nindi yoshlar ketdi beta. Yotsizlar, o'zlari o'tirib boralar. Kishiga o'rin beru turunda o'ylamaylarda. Narsaga burishilasiz. Siz bit o'tirib borasiz. No xotin bosib borabi. Tiganakda qunatda. About. Mening xotin, mening eng yaqin do'stim bilan qochdi. Ketingda, kim bilan? Men uni bilmayman, lekin hozir u mening eng yaqin do'stim. About. Hislangan bir irat aptekaga yugurib kira. Mening ko'shi kusi ag'o'shmoqchi bo'la. Qizg'anish, lekin bizda ona qarshi davo yo'q. Nindi davo menga kusi ag'o kerak. About. Kiyov, menga kalbasa kesib berali. Voy, men ola yo'q qaytib kesolmamin shu. About. Komandirovkadan qaytgan er yiqi bo'lmasina kira. Ham xotining suyarkasi bilan ko'ra. Suyarka tovushsizgina tura, kiyimlarini jiya, ham fotirdan chiqib yugura. Er qishqirib, Endi yotsizmi? xotini, Aytmada endi, ni senga isammi yo'q, ni menga savol yo'q. About. "Nomina motorim, hozir biz uylanishgach, sen menga o'zingning nisha yigiting bo'lganingda ayta olasan endi." Sen meni oshulmasingmi? Yo'q la endi. Yaralaysa, jide. Demak, men 7-chi? Yo'q, sen narsangda, sen 4-chi. About. Ayda ertaga uchrashamiz. Risa, qo'ya. Qo'ya tilaysan shunda. Asan ishada. Menga baribir. Demak kelishdik. About.
Siz isiriq kelish kishi ustuna mingansiz. Xotin qizni toptatgansiz. Иптәш капитан, мин аяк килеш булдыра алмас идем. Хатын бит все-таки. About. Әнисе улына әйтә. Тәмәке тартсаң, картайганчы яши алмыйсың. Ә бабай тарта бит. Аңа инде 70 яшь. Тартмаса 80 булыр иде. About. Теш табибы. Менә ауру сезнең кешегез. Рәхмәт, доктор. Менә сезнең урындык тоткасы. About. Матурым, ал мине. Ха, йокла матурым. Без бер кая да бармыйбыз. Тигәнәктә кунакта. Тигәнәктә кунакта. About. Бер ир урамнан бара. Карый, бар кырыенда блондинка кыз басып тора. Үзе елый, үзе бии. Нишләп елыйсың? Әни авырый. А нишләп алайса биисең? Музыка яхшы бит. About. Мехмат укытучысы имтихан ала. Студентка 3-ле куя. Флорис Мударисович, миңа 2-ле куйыгыз инде. Аннары мин аны 5-легә төзәтә алам. Ярар. Менә сиңа бирим. Шиша алсаң 2-ле, шиша алмасаң 3-ле. About. Укытучы. Нәрсә ул параметрик көчләндергеч? Студент. Без аны үтмәдек. Дөрес, бир зачеткыңны. About. Доктор, минем хатынымның тамагы авырта һәм тавышы югалды. Нишләргә? Сез өйгә төнге 3-тә кайтыгыз. Булышамы? Конечно, үзем тикшереп карадым. About. Үз үзенә шактый ышанган кызны бер яшь егет биергә чакыра. Кавалерның үзеннән яшьрәк икәнен чамалап алган кыз әйтә: Мин бала белән бии алмыйм. "Гафу итегез, туташ, мин сезне кырсаклы дип уйламаган идем." About. Ике ир сөйләшә. Кичә театрда шундый начар спектакль булды. Ахырында мин түзмәдем. Тордым да бөтен залга сүгендем. Ә нишләп шулай узак түздең соң? Башында ук торасы да китәсе иде. Китә алмадым. Мин бит төп рольдә идем. About. Карагыз әле, менә бу 2 коробка кәнфит ничә сум тора ул? Икесен дә алсагыз 75 сумга бирәм. Ә менә бу сул яктагысын гына алсам, Анысы 50 сум. яхшы, миңа уң яктагысын бирегез әле алайса. About. Реклама. Әпшә. Мин сезне шундый аңлыйм. Гамоваки ва акашака симасора. Ой, гафу итегез, аңламыйм икән. About. Бер ир икенчесенә: Машинаны сатарга туры килер ахры. Нәрсә булды? Туктаган саен минем янга милиционер килә дә, аварияның шаһитләре бармы дип сорый. About. Ир арып талып, ачулы килеш өенә кайта. Хатынына: Барысына да син гаепле. Мине ата-аналар җыелышына җибәрәсең. Ә үзең малайның кайсы мәктәптә укыганын да әйтмисең. Тигәнәктә кунакта. Тигәнәктә кунакта. About. класс укучылар белән тулган. Укытучы керә һәм әйтә: Балалар, бүген дәресләр булмаячак. Ура! Ура! Ә нишләп? Укытучы елмаеп: Ничек инде нишләп? Бүген бит ял көне. About. Кичә сезнең пьесаның премьерасында булган идем. Төне буе йокыга китә алмый яттым. Ул сезне шундый дулкынландырдымы ни? Юк, театрда йоклап кайттым. About. Кышлар базарында грузин попугай сата. Туташ, попугай сатып ал. Ә ул сүгенәме? Юк, ләкин ул бик акыллы, бер айда өйрәнәчәк. About. Ир телефонын өйдә онытып калдырган. Кич белән кайткач, SMS-ларны укый. Беренчесе: Матурым, кадерлем, алтыным, миңа шалтырат әле зинһар. Үбәм һәр вакыт синең сонияң. Икенчесе: Борчылма, мин шалтыраттым инде, хатының. About. Ой, Мансурда шундый кайгы. нәрсә булган? Минем хатын аңа китте. About. Туташ, сезне биергә чакырдылар инде. Ой, юк әле, мин буш. Алайса минем сыраны тотып торыгыз әле. About. Телефон шалтырый. Исәнмесез? Сез компьютерлар сатасызмы? Сез нәрсә? Бу бит филармония. Ә сезгә нинди компьютерлар кирәк? About.
Siz bu to'xtalishda tushasizmi? Yo'q, tushmayman. Qizg'anish yaxshi to'xtalish edi. About. Ikki do'st uchrashadi. Qarmashlar deshak. Ey, nosharali, mana tanishima plastik operatsiyaga $5000 ақша bergan edim. Hozir men shuni taniy olmayman. About. Nudistlar plyajida. Tutash, siz menga o'xshaysiz. Ko'ram endi, ko'ram. Tiganakda qunapta. Tiganakda qunapta. About. Rejissyor, dramaturgka. Men sizning pyesangizni o'qidim, lekin uni qo'ymayapman. Bilasiz kelsa, men teatrda sugununi qabul etmayman. No bit tekstda bir nechta suguni yo'q. Tekstda yo'q, amina zalda bo'lashadi. About. Yigitlar, mana men supermarketda tikka botinka sotib oldim. Ko'zingizdan ketirasizmi? Ikkisida so'yapniki, ham ikkisida turli razmerda. Sen nesaga shotanasan? To'g'ri keldilar bit. About. Bilasizmi, menim singlim torta. Sen narsa? Uning bit bolalari bo'lmayacak. Nishlab? Tak kisha bitaning irin kamas toptab ketdi. About. Bor bizda to'ydirgan reklama. Narsa bo'ldi sening bilan? Voy, bilasizmi, ishim bilan problemalar. Mugayn stress ekzamenlardir. Yo'q, ishimga tepdilar menim, ishimga tepdilar. About. Atay, kishilar bormi? Kishilar bitta mana, sirasha. About. Menga o'zingning kim ekaningni ayt. Hamma senga do'stingning kim ekanini aytam. Ha, men millioner. Ha, men sening do'sting. About. Doktor, yordam etingiz menga sen men umuman tuslar ayirmayman. Qizil, yashil, qizil, har vaqt bu temalarni. Yaxshi, o'g'lim. Men sizga yordam eta olaman. Mana sizga 2 tabletka, uni kunga 2 topqir ichingiz. Erta bilan qizilim, kech bilan yashilim. About. Qorali Samad, men seni yolkini uyingga kelgan edim. Sening otang bilan silashga tilagan edim. Ul uyda bo'lmadi. Qo'ya ol. Bilasizmi Farid, mening abi bilan bobay ayrilgan, ham yolkini, etini bobay o'zini olib ketadi. About. Qorali Farid, bizning yondagi kibitga yangi игровой avtomat qo'ydilar. Mana, men unda bir kun shulay 5 so'm tiqdim, ham kofe chingdim. About. Elek o'zingning iri ekaningni isbot etish uchun armiyada xizmat etirga kerak edi. Hozir armiyada xizmat etish uchun o'zingning iri ekaningni isbot etirga kerak. Tiganakda qunapta. Tiganakda qunapta. About. Bilasizmi? Mana mening yigitim traktor oldi. Nimaga? Mening yangi shulayga kelib bo'lar. About. Reklamadan chiqib fikr yursang, televizorni shibik, boshi to'triq qovoq, yuvilmagan posуда ham sosa unitazlik ishlarini far ekan. About. Yigit qizni ko'tarib oladi, karavot qolib bora. Motori ham balki to'ydan so'nggina. Kulasing что ли? Iring kunchi bo'lsa. About. Bir bog'ushiga keladi. Tegisi kartalarni ochadi, aytadi. Siz 2 bola otasi. Yo'q, siz yolg'ishasiz, men 3 bola otasi. Yo'q, ul siz yolg'ishasiz. About. Irdan uyga qaytib kira. Xotini, Sagatga qora. sen nishlab menga sagat ko'rsatasan? Mening ani etiga kalendar ko'rsataydi. About. Kiruv imtihonlari bora. Qabul etuv komissiyasi raisi qirisqina abituriyentdan so'raydi. Aytingiz ali, siz qo'yan chiqib naq mana bizning vuzni sayladingiz. Ati, ishingni so'yarma. About. Hozir reklama. Sizning sheshlaringiz quyila. Sholdiradingiz. Biz kelib qarab turamiz. About. Oshig'ish yangilik. Kecha Leningrad gruppasi fanatlari Filip Kirkorov fanatlarini hujum etgan. Hozir Filip Kirkorov fanatlari Boris Moiseyev fanatlari. About. Siz qo'ysham istinadan Faniya men seni yoratam degan yozuvni surtib otasiz, ha? Yoratmay boshlag'ach. About.
Беләсеңме, мин бүген шундый обалденный кыз белән төн үткәрдем. Ну ничек? Ничек дип инде, өеңә кайткач сорарсың. Тигәнәктә кунакта. Тигәнәктә кунакта. Абау. Шарик исемле овчарка уникаль операция ясаган. Хәзер аның хуҗасы хуҗа түгел, ә хуҗабикә. Абау. Карале, син атлардан куркасыңмы? Юк. Алайса Ксения Собчактан интервью алырсың, яме? Абау. Әтей бөтенләй онытканмын. Минем иртәгә бит беренче зефеф көне. Нишләргә? Нуайда? Аргентина башкаласы. Буэнос-Айрес, Финляндия башкаласы. Хельсинки, төнлә нишләргә соң? Кем белсен инде аны, но географиядан көчле син. Абау. Кичә Котлы Бекәш авылы участковые бик тә хәтәр җинаятьчене тота алмаган. Ул моны Сәпитнең сибе салды бит. дип аңлата. Абау. Nokia компаниясе блондинкалар өчен махсус телефоннар сериясын чыгарды. Nokia 6230 ай, Nokia 6230 ай-ай-ай, һәм Nokia 6230 ояңгыра нәрсә эшләдем инде мин. Абау. Футболчы Дэвид Бекхэмны кырдан куып чыгарганнар. Ул йөгергән, сикергән, тел күрсәткән, кыскасы, комбайннарга эшләргә кымачаулаган. Абау. Безнең велосипедлар ярышы ахырына якынлаша. Күргәнебезчә, татар велосипедчысы җиңеп бара. Аны танырга бик җиңел, чөнки сәпит рамында хатын утыра. Абау. Мин көне буе иремә нәрсәдә булса сөйлим, ә ул бер нәрсәдә җавап бирми. Доктор, аның җитди психик авыру мәллә? Ханым, бу авыру түгел, бу талант. Абау. Борчылмагыз, дип тынычландыра врач әле генә лифтта бала тапкан яшь кенә хатынны. Миңа әле узган ел тукталышта бала тапкан бер хатын турында сөйләгәннәр иде. Доктор, минем бит инде ул. Абау. Макталган Германия сок сыккыч алган идем. Ватылды. Сез күп сок сыктыгызмы соң? Но бераз алма һәм апельсин согы. Ә кайыныкында ул инде ватылды. Тигәнәктә кунакта. Тигәнәктә кунакта. Абау. Ишеттеңме? Владивостокта бик каты салкыннар булачак диләр. Синоптиклармы? Юк, энергетиклар. Абау. Яңа гына өйләнешкән пар алдан ук сөйләшеп куя. Әгәр дә кемдә булса хыянәт итсә, шул өстәлгә борчак куя. Бер атна уза, ир өстәлгә 3 борчак куя. Хатын берне дә куймый. Неужели син миңа бер тапкырда хыянәт итмәдең? Нишләп инде? Син икенче көн борчак ашашыйсың бит. Абау. Ике дус хатын очраша. Хәлләр ничек? Ардым. Ел сайын бала табам. Ә син 2 ел ирең белән йокламый кара. Карадым инде, ярдәм итми. Абау. Ике блондинка сөйләшә. Ничек син мине кешеләр барында аңгыра дип әйтә алдың? Гафу ит, син бит аны яшергәнеңне әйтмәдең. Абау. Вәлинең әтисе күршесенә шалтырата. Сез әле улыгызга математикадан иешен эшләдегезме? Әйе. Күчерергә бирегез әле. Абау. Әни мин кайчан туганмын? 7 майда. Кит инде, нәкъ минем туган көн икән. Абау. Син нишләп эшкә соңга калдың? Просто өйдән соң чыкканмын. Иртәрәк чыгып булмыйдымы? Так иртәрәк чыгарга соң иде инде. Абау. Бер хатын милициягә килә. Көчләү турында гариза язмакчы була. Оннан сорыйлар, кайда һәм кайчан. Кичә кичке 6-да автобус тукталышы янында. Ул вакыттан да халык бик күп була. Нишләп ярдәм чакырмадыгыз? Ул мине шантажировать итте. Ничек? Кычкырсаң китәм диде. Абау. Иртә белән ир тәрәзә янына килгәндә хатынына әйтә ди. Бүген искиткеч матур көн булырга охшап тора. Шуннан нәрсә? Ә син ничектер бер искиткеч көнне миннән китәм дигән идең. Абау.
Golimlar shunday fikrga kelgan. Eng ko'p vitaminlar aptekada ekan. Tiygənəkdə qonaqda. Tiygənəkdə qonaqda. About. Student әнисенә хат яза. Әнием, миңа җылы уйык җибәр әле. Ләкин аларны яхшылап төр, сало белән колбасага буялмасыннар. About. Адвокаттан сорыйлар. Сез күп аласыз? 3 сорауга $1000. Шулай кыйммәтме? Әйе. Һәм инде 3нче соравыгыз нинди булыр? About. Алло, матрон, минем вакытым юк. Без кызлар белән бәйдәм итәбез. Малайны алырсың инде. Кайда? Роддомна. About. Петька белән Василий Иванович ләх булган шешәләр. Василий Иванович йокларга диванга ята, ә Петьканы идәнгә сала. Йоклап киткән Василий Ивановичны Петька идәнгә сирәп төшерә дә үзе диванга менеп ята. Төнлә ул тавыш ишетә. Петька, утны кабыз. Нигә ул, Василий Иванович, нигә кабызыйм? Петька, ышанасыңмы юкмы? Диваннан төшә генә алмыйм бит. About. Наркоман таможня контроля узып маташа. Шул вакыт аның кесә телефоны шылтырый. Наркоман сөйләшә башлый. Әйе, таможняда. Тиядем билгеле. Юк, әлегә тапмадылар. About. Командир солдатларга әмер бирә. Так, монда казырга, монда һәм монда. Ә мин барып кайда казырга икәнен белеп киләм. About. Имтихан алучы студентка. Беләсеңме? Беләм. Нәрсә беләсең? Фәнне? Кайсы фәнне? Бүген бирергә килгән фән инде. Ә ул нинди фән? Сез бигрәк инде профессор. Күпме батырырга була? About. Галимнәр йортында лекция бара. Алкоголь ул гаиләдәге хәсрәт чишмәсе. Шуның аркасында күпме хатыннар ирләрен ташлап китә. Залдан берәү кулын күтәрә. Төгәлрәк әйтә алмассызмы? Хатын китсен өчен күпме эшләргә кирәк? About. Бер хатын багуш янына килә, багучы аннан сорый. Нәрсә беләсең килә? Иремнең киләчәген. Багучы картларны тарата да кычкырып җибәрә. Үләм, иреңне иртәгә үтерәчәкләр. Беләм мин, мине утыртырлармы юкмы, шуны әйт. About. Ике ир-ат сөйләшеп утыра. Халык бик азды хәзер, культура сызланды. Кичә мин сыраханәдән чыгып барышлый, бер кабахәте колакка басып китте. Tiygənəkdə qonaqda. Tiygənəkdə qonaqda. About. Бәләкәй малай әти әнисе аерылыша торган судта. Судья аннан сорый. Әйт әле, синең кем белән яшисең килә? Әниең беләнме? Әллә әтиең беләнме? Кемгә компьютерләгә? Шуның белән инде. About. Судья гаепләнүчедән сорый. Сез исерек килеш театрга керергә маташкансыз. Гаебегезне таныйсызмы? Әйе. Аяк килеш мондый әйбер минем башыма да килә алмас иде. About. Әбәй, мин тагын төшемдә эчтем. Ах, шукынчак. Син идеңме яны ул минем каршыга чыкты? About. Замана яшьләре сөйләшә. Кичә Булак буенда медицинат ресторанында ашаган идем. Нишава инде, бик тәмле. Хәтта көмеш кашыклар да бирәләр. Кит инде, кая күрсәт әле. About. Өченче дөнья илләрендә кырыс законнар хөкем сөрә. Караклык өчен анда кулны өзәләр. Төрмәдән качкан өчен аякны. Шуңа күрә анда бер кешедә көчләү турында уйламый. About. Достым, мин өйләнәм. Дурак! Ни өчен нәкъ менә ул? Бер генә булса да сәбәбен әйт әле. Аның акылын, матурлыгын, уңганлыгын күрсәтүче бер генә сыйфатны булса да әйт. Булдырасыңмы? Ул Дом-2-ны карамый. Икедә уйлама, өйлән сразу өйлән. About. Бер хатын кибеттә зур шкаф сорый. Аннан сорыйлар. Нәрсә сезнең түшәмнәрегез биекме? Юк, күршемезе. About. Йөртүче гаишникка. Ну, командир, җибәр инде. Гаишник документларны карап. Ярамый. Ничек инде ярамый? 8нче биттә. Ярый икән, бар. About.
Окулист ауруга. Сол күзегезне ябыгыз. Нинди харф? Б. Яхшылабрак карагыз. Б. Так. Сол күзегезне ачыгыз. Хәзер нинди харф? Б бит инде. Окулист такта янына бара. Чынлап та? Б икән шул. Абау. Караны, Фәрит. Колхозда кем булып эшләргә җыйнасың инде син? Мерчендайзер булып? Ну, ярар. Әйтәсең килмәс әйтмә инде. Тигәнәктә кунакта. Тигәнәктә кунакта. Абау. Шыгрым тулы автобуста. Иптәш, күзлегегезне салыгыз әле. Сез минем колготканы җыртасыз. Абау. Газетаның танышулар бүлегендә игълан. Матур, бай, начар гадәтләре булмаган, бәйләнчек туганнары булмаган, узган никахтан балалары булмаган ирне просто күрәсе килгән иде. Абау. Ну, ничек? Ирегез юл йөрү таныклыгына имтиханын бирә алдымы соң? Белмим, әле мин больницага барырга җыенам гына. Абау. Төнлә бер ир зират буенча эш пошмага ашап бара. Кинәт караңгыдан бер кул сузыла һәм йөрәкне алырдай аваз яңгырый. Бер. Нәрсәне? Пышмакнымы? Юк, кагаз. Абау. Телефон шалтыравы. Ир трубканы ала. Алло, әйе, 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 тагын талашты. Әйе, хәтерлим. Ул имгәк, аңа өйләнергә уйлама дигән идем. Син һәрвакытта дөрес булгансың. Әлбәттә, нишләп сине тыңламаганмындыр, ә? Аның белән сөйләшәсең киләме? 1 минут, үбәм. Хәзер. Хатын, кадерлем, кил әле зинһар. Синең әниең шалтырата. Абау. Травматология пункты янында куллары, аяклары бәйләнгән ир белән хатын такси туктата. Машинага утыралар, шоферга мөрәҗәгать итәләр. Зинһар, кумагыз гына. Кичә безгә бер лихаш эләкте һәм без аварияга очрадык. Таксист борылып карый да шатланып. О, мин сезне танымый да торам. Абау. Судта шахид ханымнан сорыйлар. Сезгә ничә яшь? Санарга кирәк. Кияүгә чыкканда миңа 20, ә иремә 40 яшь иде. Димәк, мин аннан 2 тапкырга яшьрәк булганмын. Хәзер аңа 70, димәк, миңа 35 яшь була инде. Абау. Әгәр сезнең каршыдан кара мәче, аның артыннан кара тышкан, аның артыннан кара эт, аның артыннан кара онып йөгереп узса, димәк бабай шалкан түгел, ә югары вольтлы чыбык казып чыгарган. Абау. Ир белән хатын машинада талашып бара. Юл кырыенда 2 дуңгыз тора, хатыны ачуыннан ирнә. Синең туганнарың түгелме? Әйе, кайнанам белән кайнатам. Абау. Кичә Дэвид Бекхэм автографлар биргән вакытта ялгыш кына Казанның Рубин командасы белән килешү төзегән. Тигәнәктә кунакта. Тигәнәктә кунакта. Абау. Аба, Вәли, нигә синең бер күзең кара янган? Кичә бер кызны судан тартып чыгарды. Ул сиңа шулай рәхмәт иттеме? Юк! Шул вакытта ванна бүлмәсенә аның әтисе килеп керде. Абау. Ветеринарда телефон шалтырый. Хәзер сезгә минем теща эте белән киләчәк. Аңа газапламыйча тиз генә үлә торган укол калдагыз әле. Ярар, ә эт үзе генә өйгә кайтып җитә аламысың? Абау. Хатыны иренә. Матурым, син мине яратасыңмы? Яратам. Юк, яратмыйсың. Менә мәсәлән, Рөстәм үзенең хатынын ярата. Каян чыгып әйтәсең? Ул миңа кичә төнлә үзе шулай дип әйтте. Абау. Соня, минем кичә биткә сугырга теләделәр. Каян беләсең? Так, суктылар бит. Ә нишләп алайса теләделәр дип әйтәсең? Так, теләмәсәләр сукмаган булалар иде инде. Абау. Кибеткә бер ир керә дә сорый. Сездә трусик бармы? Юк. Ә сатуда? Абау. Беренче көнне егет кызның кулын сыймаган. Икенче көнне терсәген. Өченче көнне егет кызның җилкәчәгенә үрелгән вакытта тегесе ачуланып кычкырып җибәргән. Сез нәрсә? Мине анда ярты елга килде дип уйлыйсызмы әллә? Абау.
Күз алдыңа китерәсеңме? Кичә кич мен өйгә кайткан идем. Хатын бер немец белән караватта ята. Нәрсә әйттең инде син аңа? Нәрсә дип әйтим инде? Мин бит немецчә белмим. Абау. Чиремлек буйлап бер-бер артлы көрәк тоткан ике ир бара. Берсе чокыр казый, икенчесе аның артыннан ук күмеп бара. Үтеп баручы сорый: "Сез нәрсә эшлисез?" "Өченче без агач утыртып барырга тиеш иде, ләкин ул бүген эшкә килмәде." Абау. Ир беренче тапкыр парашют белән сикерә. Бу сикерүне аның хатыны һәм малае карап тора. Ир җиргә килеп төшә дә селкенмичә ята. Хатыны: "Улым, бар карап киле. Атаң сулыймы икән?" Малай кирәйләнеп килеп: "Әти, сулый. Ләкин аның янында суларлык түгел." Абау. Ике дус сөйләшә. Күз алдыма китерәсеңме? Кичә сөяркәмә караватта анекдот сөйләп башлаган идем. Ире кайтып керде. Шуннан, яңадан сөйләргә туры килде.